24 гыйнварда кичке сәгать 10-нарда Зейдә яшәүче минем әбигә билгесез ир-егет шалтыратып, үзен полиция хезмәткәре дип таныштыра һәм оныгының юл транспорт һәлакәтенә эләгүе, кеше бәрдерү турында хәбәр итә. Ул әбидән җинаять эше кузгатмас өчен 200 мең сум акча таләп итә. Бу сүзләр хатын-кызга шик уята биргәле, ул ир-егет белән сөйләшүне өзеп, әлеге хәлнең дөресме юкмы икәнен белү өчен оныгына шалтырата. Оныгы исә бу хакта полициягә гариза белән мөрәҗәгать итә. Также хочу обратить внимание, что полиция хезмәткәрләре аеруча өлкән яшьтәге кешеләр белән аңлату эшен активлаштырды. Аларга листовкалар таратабыз, нинди машинниклык төрләре булуын һәм ни өчен таныш булмаган кешеләр белән сөйләшергә ярам дип аңлатабыз. Шуны исегездә тотыгыз, банк хезмәткәрләре беркайчан да карта һәм шәхси мәгълүматларны хәбәр итүне сорап шалтыратмаячак. Еш кына машинниклар үзләренең хукук саклау органнары хезмәткәрләре дип таныштыра, ди Эдуард Макаров. Банк картасыннан акча урлау очрагы еш күзәтелә, полиция хезмәткәрләре уяу һәм игътибарлы булу кирәклеген искәртә. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.